Шушы авылда бүтін Әлмәт һәм күрше тирә район халкын башмаклы иткән кеше яши. Кая аяк басса да шишмә тибеп чыга. Бу авылда шишмәләрне табучы абзый гомер кичерә. Охо! Кеше эченнән ни чыкмас. Андай бирләрне монда кадерләп саклыйлар. Бу авылда суганга хөрмәт шул кадәр зур ки, хәтта аңа багышлап һәйкәл салырга җыеналар. Бүген без Ялхавайда бу юлы тәкәрмәшкә менә ни игәреп кайтты. балык та, тавык та бер тагарактан ашый. 10 минутта ничек итеп 2 чиләк балык тотарга? Ялхавайда моны әйбәт беләләр. Расчет буенча 6 килолы 980 балык сыяды. Миңа расчет тотып бирделәр. Кешене кеше иткән суган бу яшелчәгә ни өчен авылда һәйкәл куярга ниятләп торалар? Үзебез белеп кайттык. Күп кеше зур уку йортларына керә алып, зур шәһәрләргә китеп, зур кеше була алдылар. Цирк китте, клоуны калды. Кем турында сүз бара? Ялхавай кешесе авызыннан ишеттек. Цирк китте, клоуны калды дип әйткәнчә күрә, сүзен бетте. 4 мөгезле кәҗә, 4 тәпиле үрдәк. Тагын нинди мутантлар очрый бу җирдә? Күрдек тә шаккаттык. 4 мөгезле сарык, 4 мөгезле кәҗә. Җәгъфәр абый бакчасында да балыклар җәй буе сикерешеп, уйнап йөргән. Көзгә кереп, инде кышка да күп калмагач, хәлкәйләре бетеп киткән. Бик талчыкканнар, йокыга тала башлаганнар. Балыклар хәзер нинди тирәнлектә? 2 метрда осталар хәзер. Шунда 2 метрга кадәр төшеп киткәннәр. Я. Алар исте җәй кенешкә чыгалар алар. Кыш көне Без хәзер кулны тыксак та аларны чакырып чыгара алмыйбыз. Алар шул балык кына, алар теге алам баласы түгел, алар башында. Чакырганга килмәсләр. Монда ничә балык сыя микән бу бассейнга? Расчет буенча 6 килолы 980 балык сыяды. Миңа расчет тотып бирделәр. Буныклар кайтканда кармак белән тотып утыралар. 10 минутта 2 чиләк балык тотып алалар өндересен әткәндә. Шулка ашты тасызмы монда шулка тизелеккәч кармакка? Кармакка, мин бит пешерәм, теге тавыкларга пешергәннәр шатаваларны ачытмыйм инде. Алар бит селәүчәгә тоталар, селәүчәгә тизеләгә алар. Бүтән төрле ризык бит. Димәк, сездә монда тавыклар да, балыклар да бүрек азык ашый, әйме? Бүрек шатамыйм да бүтән. Мин специальный пешереп ятмыйм. Иң зурысы ничә кило иде? 4 килодан артыграк. Шуннан артык юк. Сатыр өчен үрчеткәнем юк минем, чисты хобби. Бүтән нәрсәне дә хобби инде. Ничек сатмыйсың? Акча эшләп буладыр бит бу эштән. Кирәк мин Юк, әбылай гомер акча китә торган эшмесең? Менә әгәр дә кемдер мәсәлән бу видеоны карап кызыксынып, аның теге бүтән чыгымнарын һәм керемен исәпләгәндә акча китерә торган эшмесең реально? акча китереп торган эш бакчада булмый. Акча китерә торган эш бакчада булмый дип кистереп әйтте Җәгъфәр абый. Акча өчен кибет тота ул. Ә менә күңеленә балык кына түгел, экзотик тавыклар да юаныч бирә. Төсе белән дә, зурлыгы белән дә аерыла алар. Йомырканың да төрлесен салалар. Буларны Җәгъфәр абый күз алдыбызда алып чыгып күрсәтте. Җылысы да китмәгән иде әле. Әмма әтәшләре нинди генә тукымнан булса да, үзебезчә кикрикүк дип кычкыра. Исемнең җисемгә туры килгән чагы. Җәгъфәр абыйның бакчасында чишмә бар. Беренчесе генә дә түгел. Суны эзләп табу остасына әйләнгән инде ул. Мин әлбәттә яшәгәндә, бу йортны төзүем да инде, мәтәм суны план кертергә. Давай мин лучше бурит карыйм. Әлбәттә бурит иткәнем мин. Бурит иттек тә, монда фонтан бәрде бер 10-15 метрлы. Мондагы җирләрне весь теге, аннары дишәргә инде. Аннары менә шундый конструкция ясап, анда ёмкость ясадым. Каян белдегез монда шишмә булырга тиеш икәнен? Белмичә бурит иттем. Мин Җәгъфәр исемле, Җәгъфәрнең исеме Чишмә башы дип атала. Кая бурит итсәм дә мин төяп тагын бер дом бар, Нижний Абдулда. Анда бурит иткән, анда да шундый су чыга. Елына бер мәртәбә күкертле шишмә суыннан авыз итү традициягә әйләнеп бара буга инде. Былтыр Киркәлегә барып татып кайткан идек. Хәтерлисездер бит? Аның хәзер исе җәмәгать. Бик каты сизелә. Хәзер без аның суын татыйбыз. Исе сасыган көйнекне хәтерләтә. Тәмендә дә күкәйтәме бар икән. Суы да тәмле дип әйтеп булмый, ләкин бик нык сәламәтләндерә диләр. Җәгъфәр шишмәсе суыннан да авыз иттек.
Җафар абыйның йорт биләмәсендә урнашкан чишмәсенә килгәч һәм истәре аңкыгач, Елхавай түгел, Киркәле искә төште бит әле. Нәкъ шулай, чөнки аларның составлары бик якын бер төрле диделәр. Әйе, бу тугандаш чишмәләр дисәк тә була, чөнки бу менә кадрда да күренәчәк, бу күкерт. Шулай Әйе. бит? Һәм без күкертле чишмәдә, безнең инде шундый традиция, без гадәти чишмәләрнең генә түгел, күкертле чишмәләргә дә битараф булмаска өйрәндек, әйме? Һәм хәтта күкертле шишмәләр бер-берсеннән нәрсә белән аерылганын да әзме күпме билгели алабыз. Әйе. Хәзер без традиция буенча дегустация үткәрәбез, кулны алабыз. Аны чүмеш итеп күз алдына китерәбез. Киркәле суына охшаган, Киркәледәге күкертле чишмә суына. Ләкин Киркәледәге күкертле шишмә суын эчкәннән соң тамак төбендә шундый аерым бер тәм кала иде. Монда шундый свежесть бар. Җәмәгать, үзегез күрәсез, без килүен киләбез һәм буш кул белән дә кайтып китмибез. Менә безнең күлне карап йөрүдән безгә күчтән әшкән менә шушындый балыклар. Бу нинди балыклар? Биреп җибәрәләр. Гибрид булса лень. Гибрид нәрсә? Аны ничек әзерләргә? Bu чистоткан, ну, хоть бешерелашагыз, хоть курылашагыз дишектәрбез. Әйе, һәм без инде юкка гына бит тавыклар белән әтәч янына кереп йөрмәдек. Менә шушылай итеп бер чиләк яңа гына салынган йомырканы да алып кайтып китәбез. Менә без шушындый теплицаларда үстерәбез инде егетләр чәчкәләрне. Ну хәзер цирк китте, клоуны калды дип әйткән. Шуңа күрә сезон бетте. Монда хәзер кая нәрсә сыймаган, кая нәрсә урынсыз аунап ята, кар астында калмасын өчен барсы да кереп туган. Бакчадагы эшнең киресенчә акча китерә алуына Лилия ханымның бакчасында инандык. Кышка керер алдыннан теплицаларны юып, дезинфекция ясыйлар. Яз көне чәчәк утыртыр алдыннан бу процедураны кабат үткәрәләр. Бер еллык чәчкәләр инде петуниялар дип атала, бархатцылар, сальвия, астралар, бик күп чәчәкләр. Бигонияларның берничә төрлесе, анда яшел яфраклы төрле төслеләр, кызыл яфраклы төрле төслеләр. Наименование бер 20-дан артык. Җылымса сулар сибеп үстерәбез инде. Технологиясе һәр нәрсәнең бик четерекле инде аның. 4-5 ай көнтен яка күрмәче юлда аннарысын чәчәк үсеп биткәннән соң аны реализовать итәбез. Мин үзем юлда йөрим, күп өлешен үзем урнаштырам. Менә мондый капчыкларда без Псковтан ук торыф алып кайтабыз. Менә безнең бөтен нәрсә урман туфрагында түгел, кайбер любительләр бит инде алар теге урман туфрагында үстерә. Анда инде аның алабутасы, чүбе бөтенесе дә була. Монда чиста торфта үстерәбез без. Шушы теплицаларда борын төрткән чәчәкләрне Чаллы, Алабуга, Әлмәт, Менделеевск, Актаныш, Мөслим районнарында урнашкан оешма һәм югары уку йортлары тирәсендә очратырга мөмкин. 11 елдан бирле бу эш белән шөгыльләнәм. Зур кредитлар алып кердем. Аны теге бөтенесенә кышкырып йөрмисең бит инде. Менә бер 3 елдан бирле мин плюска чыктым дип авызымны ачалам. Һәрбер эштә тырышлык кирәк. Менә минеке булмады дип кул селтәсең, бер кайда булмый. Юк, барбер булдырам дисәң, кайчанда булса була ул. Технологияны өйрәнер өчен безнең яшьтән сугын чәчеп үстек. Сугын үстердек без яшьтән. Аның өчен җирне яратырга кирәк, эшне яратырга кирәк. Аннарысын әкрен генә өйрәнәсең инде. Югалтулар күп булды. Әгәр дә хәзерге сыман YouTube каналлары ул вакытта эшләгән булса, 11 елдан ук һәрберебез өчен шундый интернетлар ни булса инде доступный. Әйе, хәзер бик рәхәт эшләргә. Хәзер күп информацияны менә шул Instagramнарда, YouTube'ларда даже шәйнәп салалар инде авызга. Суган Елхавой халкын эшле дә, ашлы да иткән. Йорт сайын 5 тонна тапшыра торган булганнар. Суган данлыклы гына түгел, ул бик кадерле бер, чөнки ул безнең авылыбызны кайчандыр авыл халкын яктылыкка чыгарган бер, чөнки ул вакытта менә элек ул хәзер әйтәм мин сезгә 60-нчы елларда 57-нче еллардан уже суган игә башлыйлар, суган искиткеч мул булып игелә башлый авылда.
Йортта бит инде гаилә зур, 7шәр бала, кайбер гаиләдә 10 бала. Менә ул балаларны бит үстергән белән түгел, аларны еще кеше итәргә кирәк. Менә шушы гаиләдәге шушы балаларны кеше итәргә безнең авылда, авыл халкына суган булыша. Менә шушы суган тапшырган акчага безнең авылдан күп кеше зур уку йортларына кире алып, зур шәһәрләргә китеп, зур кеше була алдылар. Безне кеше иткән суганга авылда һәйкәл куярга кирәк дип тәкъдим иткән шушы яктан чыккан бер түрә. Бу эшкә дәүләттән ярдәм алып булмасмы дип грант язып караганнар. Халыкның да авылда суган һәйкәлен күрәсе килә. Игәләрме соң суган бүген шулай популярмы? Суганны бүгенгесе көндә дә игәргә тырышалар. Чөнки суганга спрос бик зур. Яз көнне уже суганның вак суганны, ягъни менә бу эре суган булсын өчен аның ырлыгы бар. Менә шушы ырлык суганны сырый башлыйлар. Менә шушы ырлык суганны авылда нитмәгәндә, теге таба алмаганда шәһәр базарларыннан карыйлар. Чөнки шәһәр базарында бик күп җирдә Елхавой суганы дип язылган. Үзбәкләр дә үзләренең суганнарын алыгыз ал, бу Елхавой суганы дип язып шулай әйтеп саталар. Хәтта ул Елхавой суганы булмаса да. Суганнан кала чабата белән дә дан казанган заманында Елхавой 19 гасыр башында Төхәтулла бабай бөтен гаиләсе белән чабата үргән. Ихтыяҗ зур булган бу аяк киеменә чабата тиз тузган. Шуңа да Төхәтулла бабайга көне-төне баш күтәрми эшләргә туры килгән. Чабата кешеләргә чабата бик еш кулланганнар, бер кешегә 7 пар чабата кирәк булган. Чабаталар Бу 7 парны вакытта бер җәй эчендә. бер җәй эчендә. 7 пар чабата бетергән бер кеше. Менә чабаталар төрле. Менә бундай чабаталар күтәртмәле чабата дип аталган. Күрәсезме, аның астын күтәрткәннәр. Ни өчен күтәртмәле? Чөнки яз көз айларында менә шушындай күтәртмәле чабаталар кигәннәр. Менә монсы инде җәйге чабата. Менә җәйге чабаталар. Һәм туфли чабата, башмак чабата. Менә монысын үзегездә киеп карый аласыз. Киеп карап, биеп карый аласыз. Минем аягыма нәкъ тамандыр инде. Таман киеп карагыз. Җәүһәрия апа да кимен куймый Төхфәтулла бабайдан күз иярмәслек тизлек белән башмак бәйли ул. Елхавой Әлмәт халкы гына түгел, күрше-тирә районнарда да аның башмакларын киеп йөриләр. Озак еллар сыер савучы булып эшләгән Җәүһәрия апа 85 яшен тутырып килә. Буларны нишләтәсез, аннары Җәүһәрия апа таратасыз, бүләк итәсез. Менә кешегә битен барабыз, мәҗлесләргә барабыз, анда алып барабыз. Һәр вакыт кая бардым шунда. Әле монда Әлмәткә мәҗлескә бардым. 15 штук алып барып, бүләштеп садака ясап. Садака итеп бирәм. Сезгә дә бирәм. Сез дә алырсыз. Урамда хәзер суык, җылы кирәк. Үз гомерегездә шама белән әйткәндә ничә пар башмак бәйләдегез микән? Сага бетерлек түгелме? Юк, бөтен авылда әлем ниләргә, кибетләргә куеп та саттырдым да. Алай да булды инде. Алалар күп. Җәүһәрия апа бүләк иткән башмакларга ия булды һәм алар безнең кулларда, ләкин алар хәзер ипләп кенә кулдан аякка күчәчәк. Киеп карыйбыз. Мин нишләптер сул аяктан башлыйсы килә, нишләп син уң аяктан башлыйсың? Әллә инде. Бу сыйды. Бәлки, минеке дә. Шуны Бисмилләһи бу аяктан кирәк. Менә. Әйдәгез алайса мин яңадан. Әйдә башлыйбыз яңадан. Мин дә алай булгачлы, сиңа парга яңадан башлыйм. Әйдә хәзер киябез уң аякка. Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип. Әйе, син биш вакыт намаз укыган кеше заманында. Иртәнге намазлар укый идем. Хәзер юк, ташлар. Хәзер менә шушының белән шөгыльләнеп йөри. Хәзер зур генә хәле буласың дип белеп ташаватсың. Нишләсен инде? Ярар, партайга шала битсә, партайга насыйп итсә. Менә болай сузабыз бармакларны, аякларны, тәпиләрне. Җәүһәрия апа, бик зур рәхмәт. Сез безне хәзер җылыттыгыз. Аякларың сызлаусыз булсын. Белмәдем дә мин. Бу безнең өчен бик актуаль бүләк булды. Хәзер күзгә кышка керәбез инде, шуңа күрә. Салкыннарда җылынып йөрибез. Әйе, шуңа күрә без кыштан куркасы булмаячак. Изге китапны да кулыннан төшерми Җәүһәрия апа. Тәрәс төбендәге гөлләргә дә вакыт та, наз да таба.
тормышы турында тәфсилләп сөйләде. Минем әбием кебек үк торфта эшләгән. Анда төрле милләт кешеләре эшләгәнгә татар исемнәрен русчага аудара торган булганнар. Мөкәррәмә исемле әбиемне әйтик Маруся дип атап йөрткәннәр. Ә Җәүһәрия әбигә кем дип эндәшкәннәр? Cevheriye bu gazine dilleriydi. Менә. O bitinde. Күңелгә тия идеме син? İltibat almaydı kızım. İtilmeyen biriydi. Şulay tiriştir diyemizdir indi. Hiç mi kalır? Dilleriydi ismi? Cevheriye. Yok, Rusça. Rusça. Jine dilleriydi. Şunu yazıyor, şunu itip şulay etkenlerden indi. Bir isim gerek bütün dalarga da. Тапшыруның кыл уртасына җиттек. Димәк, хәлең ничек? Кибеттем сәхифәсенә дә урын бирер вакыт. Сәнмесез? Сәнмесез? Бурайфа кибетеме? Дөрес кергәнбез алайса, беләсезме? Без Казаннан килдек сезгә, тәгәрмәч дигән проектка. Нинди ипиләр бар сездә? Күпме торалар? Бар бездә сайка дигән высший сорттан салына сайка дигән ипи. Сайка дигән ипи, каян кайта сезгә? Ул бездә кайтмый, безнең пекарня бар. Үзебезнең пекарняда бөтенесен пешерәләр. Бар безнең кукурузный дигән ипи. Ансы да кукуруз ыннарыннан иләреннән барсында салып пешерәләр. Үзегезнеке, име? Үзебезнең пекарня үзебездә. Анда бөтен әйберне пешерәләр, бөтен әйберне ясыйлар. Бу батон семечки Бу дигән. батон семечка майс дип атала инде ул. Ул тоже кунжут, көнбагыш, аннары тыквенный семечкалар, бөтенесеннән итәләр. Салып пешерәләр. И аннары бездә высший сорт тоже бар. 28 сумлык. Тоже, менә бик уңган товар бар. Азан эме ипиләр? Синең яраткан бананнарың кая? Сездә бана күпме тора? Без кичә Мөслим районында 91 сум бездә банан. Менә сездә азанрак. Тегендә 115 сум Юк, бездә 91 сум банан. Груша 168 сум бар. Груша 168, лимоныбыз 128, мандариныбыз 151, кыяр 147. Kivi %68 тоже помидор. Ничек бәйлә шундый сәер, 168, 147, теге тутырып түгел. 160 ди. Без бит аны арттыра да алмыйбыз, кыйммәтә дә алмыйбыз. Ничек безгә килә, без бит честный. Райпа була шулайдыр инде, айына бөтен нәрсә түгел була. Безнең бөтен нәрсә шулай ничек килеп чыга, шулай эшләнеләр торган. Сезнең кибеттә иң кыйммәтле әйбер нәрсә? Иң кыйммәтле әйбер. Шушында. Именно килолапмы или штуклапмы? Әйбәт сорау бирделәр. Юк, штуклап булса ул якта, килолап булса бу якта. Әйдәс килолап башта карыйк нәрсә бар сезнең иң кыйммәтле әйбер? Юк, ул бит инде кыйммәт дигәндә Менә бер ничек килосы. аңлыйсыз сез аны? Иң югары бәясе бик югары булган. Иң югары бәяле. Конфетлар бар инде, әзрәк кыйбатрак 574 укол женщиналар, алар бит инде электән дә кыйбатлала. Укол женщины? Укус. Женщина дигән. Шундый конфет. Андалар алды. Ә бит авылда тоже халык шәкәр халкы кебек халык дияргә. Юк, менә Нәрсә бар, гочтасың, деревенский алар. Юк, ул аннан сорау түгел. Бу шәһәрдә торып укус женщина дигән конфет бар икән. Мен әйтәм, мен Казанда торып, аны кыйммәтле конфет алмыйм. Шуңа күрә мен әйтәм, монда алалар. Юк, теге дөрес алмагыз дип әйтәм. Алалар, Аллага шөкер, бөтен нәрсәне ашыйбыз, эчәбез. Ну, иң кыйммәт нәрсә хәмердер инде сезнең монда, име? Ну, менә караса. Шулай булып чыгар инде. Но бар инде, бар төрлесе бар. Чыктык әле без кибеттән. Чөнки алган продукцияны гәдә кибеттә кабып карап, бик тәнкыйть белдерсәк, миңа сатучылар алдында бик уңайсыз булыр иде. Шуңа күрә без инде чыгарга күп сүз юк сүз. Шуңа күрә сразу хәрәкәттә бәрәкәт, шуңа күрә хәрәкәткә күчтек. Давай сорау. Буңга. Мөсиләнем ул. Тәмле. Мен айташы, мондый конвертлар шалык мен һәм неркәй икмәге продукциясе. Хәзер ошый башлады, миңа шулай елхавый икмәге продукциясе. Сән ничегрәк. Карый әле, иремшекне җәйләмичә салганнар микән, җәйләпме? Күрсәтер камерага. Якынрак. Халык ышансын күрсен. Шуплап тутырганнар име иремшекне. Эремшек белән барды тәртиптә. Шуңа күрә монда бишне куябыз дип әйтер идем, ләкин бишне куярлык түгел. Ничәле куясың? Бишне плюс белән куярлык. Син нәрсә дисең? Минем гомерем Гөлнәзирәне ашатып булса дим.
Кулдан ашады. Табигатьнең сый нигъмәтләренә зур хөрмәт белән карый елхавойлылар. Әнә бит кишер, миләш яфрагыннан бүген үк затлы күргәзмәгә куярлык картиналар иҗат итәләр. Күз явын алырлык. Бу безнең кишер яфрагына баллончиклардан буяу сиптертеп, картина баракка китерү инде. Булар бу шын кишер яфраклары. Чын кишер яфраклары. Бу идея шул кишер алганда тузыдай матурлыгына сыкланып, моны җәеп куйсаң, баштан киптерәсең. Анарысын ана баллончикларга сиптердек тә инде. Аэрозоль баллон. Аэрозоль баллоннан төшердек. Телисикән алтын кезне, кышны ясарга мөмкин. Менә монда яфракның үзенә сиптертеп ясап. Әмма хәзер монда икенче техника, шул ук баллончиклар белән эшлибез. Монда хәзер кишер яфракларын гына түгел башкаларын, мәсәлән, миләш яфрагын куеп өстенә сиптерәбез дә кышкы табигатьне күрсәтер өчен. Менә монсын алабыз да, монда ак агачлар кала. Менә булары да шундый ак агачлар. Инде tilki куям уланда, пышый куям, аю куйганнар алып кайтып киткәннәр ахырсы. Алып кайтып китәселәре килә балаларын ясагач әйберләрен. Татарстан мультипликаторларының да шишмә башы булып тора Елхавой мәктәбе. Укучылар төшергән анимацион фильмнарны телевизордан да күрсәтәләр хәтта. Иҗат милли тәрбия белән үрелеп бара. Biz bit yılda üzebizin yaktaş yazıcımız, avuldaş yazıcımız Eshat Salah okular uzdurabız. Hem Eshat abinin balıkçı malaylar degen hikayesini bütün avul bilen biz de onu bilmevçiyiz. Hem şunun boyunca biz multfilm tişiriye uyladık. Ya şu jinil plastilin, воздушный plastilin diye atalal. Şunun bilen baştan personajlarını yasadık, avul maketini yasadık. Onda bitne barıngı açlık yılındağı nene kürsetiyle o hikayede diyerge. Hem ana salam tüveli yurtlarında yasap karadık, barıngı avulunu çağıldırırga diledik. Bunda bütün нәрсә шундый bütün детальләр эшләнә. Менә шуны Төкәмнәргә кадәр бар. асысыңгы елларда ясалганы. Менә шул авыл күренешен ясап, аннары шул уенчыкларны хәрәкәткә китереп, үзебез өчен дип ясаган идек. Аннарысын директорыбыз инде әйдәгез җибәреп карыйбыз дигәч инде, матур гына мультфильм килеп чыкты инде ул. Шаян ТВдан да күрсәттеләр аны. Килмәс, эләкмәс микән ни теге зур балык? Чү, нәрсәдер калып куйды түгелмесең? Җәен. Эх, малай, эләктереп булмады бит. Малайлар моңсу гына җыенып, өйләренә кайтып киттеләр. Икенче көнне дә су буена караңгыдан төштеләр малайлар, тик җәйгә салган зур кармакны селкетеп тә караучы булмады. Моннан соң да алар берничә таңны заяга уздырдылар алар. Әйтерсең дә, теге җәйнең җилләр искән иде. Балалар хәзер онытып баралар безнең гадәти татар сүзләрен. Biz менә эшләгәндә бал итек мәсәлән, бала итек дигәне бал итек дибез бит инде. Алар аны белмиләр. Менә эшләгәндә алар миндә шул сүзне кабатлаштырып үз сөлгәне. Аны банытар уже алар аны балатенцы гына диләр алар. Бауырсак, чек. Менә бу колфак мәсәлән, колфак дигәнне дә алар онытып бара кулланмасак, ясаганда алар үзләре бизәп ясап, менә шундый. Бөтенесен менә түземлекләре дә җитә үзләренең теләге булган бала чыгый. Һәр берсен ябыштырып утыралар. Менә бу кәгазь бит инде үзе материалдан ясалган шикелле. Икенче кызыбызны аны ясап, әле ясау стадиясендә генә диергә инде. Менә нихатлык ниләр? Алар менә бу орнамент, бизәк, татар бизәкләрен бирергә тырышабыз biz анда шулай. Кызга бер ахирет ясыйсыз. Дус кыз. Менә нихатлык китаплар алар, киемнәрне карар өчен, барыбер телне саклау өчен әһәмияте бардыр дип, кул эшен өйрәнү белән бергә сүз байлыгы да арта. Бигрәк моңлы халык көн күрә Елхавойда. Хәзер дә, элек тә шулай булган. Авыл тарихы менә шундый үзенчәлекле көнчыгыш мотивлары белән бизәлгән бинада урнашкан. Искиткеч бай экспозиция, барлыгы 7 күргәзмә залы. Елхавой авылы 17-18 гасыр тирәсендә барлыкка килгән дип сөйләделәр безгә монда. Ялкойга иң беренче Мәхмүт дигән кеше үзенең гаиләсе белән һәм тагын 5-6 гаилә Чукындырудан качып килгән дип фаразлыйлар. Һәм алар килгәндә беренче менә Кизләү
Зирекле кизләү дигән безнең бик матур кизләү агып ята Ялхау ягында. Сез анда булгансыздыр. Менә шушы җирдә ял итәргә туктыйлар. Мәхмүд аганың ул вакытта хатыны бераз авыру була, тын юлларында авыру була. И вот менә шушы кизләү янына туктагач, ул инде бөтен гаиләсен шушында калдыра да. Үзләре җайларак урын эзләргә дип иратлар аргарак китәләр, алгарак. Булар килгәндә, яңадан әйләнеп килгәндә, Мәхмүд аганың хатыны искиткеч матур, битләр розаланып, матурланып киткән була. Бу әйтә, нәрсә булды сиңа ди? Менә шушы чишмәнең суының шифасы тиде миңа ди. И нәктә шулай иде әлегә хәтле, менә шушы чишмәләрнең сулары пычранганчыга хәтле кешеләр салкын кыш айларында да менә тамакка бәрми иде. Шушы чишмә янында үскән агачлар белән бәйле авылның исеме дә. Шушы чишмә буеннан буена зирек агачлар үскән. Зирек бит инде ул рус телендә альха дип атала. Альха, Ольхова, Елхова менә шушыннан чыккан. Елхавой халкына мутант хайваннарны очрату насыйп булган. Моның ише хикмәтләрне күрүгә олы буын кешеләре гадәттә «Әстәгъфирулла» дип тел шартлата. Традицион экспонатлардан кала Елхавой җирендә генә очратырга мөмкин булганнары да бар. 1957 елларда төрле сәбәпләр аркасында елгалар пычранган. Менә шул елгалар су пычрану, үсемлекләр пычрану, экология пычрану нәтиҗәсендә авылда барлыкка килгән мутантлар, мутант хайваннар, нинди хайваннар сыңалар? Менә 4 мөгезле сарык, 4 мөгезле кәҗә һәм 4 тәпиле каз бәбкәсе, алар безнең музейда сакланалар. Бу инде менә шушы табигатьнең пычрану нәтиҗәсе. Әгәр менә шундый адам балалар барлыкка килсә нишләрбез? Менә монда кеше операция ярдәмендә кеше içinden алган предметлар, әйберләр. Кеше кайда гына кайсы гына вакытта булса да, идәм ул башка нәрсә белән шөгыльләнәме кешегә иң беренче игътибарлылык кирәк. Күрәсез, берәү игътибарлыгын югалтып, авызына капкан булган, икенчесен кадаклаганда кеше аппликат итеп, ул сөйләштереп ялгыш йотып җибәргән. Менә бу акчалар, менә балаларның борынга тыккан акчалар, менә балада ялгыш йоткан акчалар, анарысын менә бер малай пыяла йоткан булган. Менә шушындый әйберләрне врачлар операция ярдәмендә кешеләр içinden алганнар. Елхавой авылына багышлап җырда язылган. Аны безгә Резида Алмакаева башкарып күрсәтте. Бөтен гаиләләре белән музыкага гашык. Ире баянда, улы курайда уйный. Резида ханым җырларда иҗат итә. Уй сулыкта биш мәчетме, шушма елга сага. Уй сулыкта биш мәчетме, шушма елга сага. Күбән Абдул Ялхавайым, шунда герләп утырар. Күбән Абдул Ялхавайым, шунда герләп утырар. Бүген авылны кем яшәтә, кем алга алып бара дигән сорауга җавап күз алдыбызда. Азат Кашапов ничә ел шүп баскан җирләрне сөреп, чиз тартып, ашлык чәчкән. Студент чакта комбайн ярдәмчесе, соңыннан үзе дә комбайнер булган. Бүген төзелеш техникасын арендага биреп көн күрә. Шушы җирләрне җиренә җиткерү өчен шактый чыгымланырга туры килгән аңа. Әмма моның белән генә эш бетми шул. Ашаргасында иногда китерәсең инде, иногда кайтарып та куярсың килгән җиренә. Я килә алмыйлар, я нәрсә, я шунда кала, я яңгыр ява иртәрәк. Шундый нюансларны, менә 4 мәртәбәгә аны глухарь. Суйыр, ягъни глухарь белән бергә бытпылдык та күп монда. Күз алдыбызда бер эт көтүе белән куып йөрде үзләрен. Кабан дуңгызлары да күренгәли, җирне трактор шикелле тигез итеп, рәт-рәт сөреп барган урыннары да күзебезгә чалынды. Ишеп киттеләр. Tutmadı inде. Тутсаш инде. Бар менә хәзер между прочим менә
Güzel перепелкалар, gulharlar köyüne kırda. Rızmışlar var koyanlarda da. Елхавой безне нәрсәгә өйрәтте? 2 метр тирәнлектәге ясалма буага 1000гә якын балыкның сыя алуын белдек. Елхавой халкының укус женщины конфетін үз итүенә шак катып кайттык. Озак еллар ташландык хәлдә яткан шәшүлек җирләренә дә икенче сулы шырырга мөмкин булуын үз күзләребез белән күрдек. Акча китерә торган эшнең бакчада да була алуына төшендек. Үзбәкстанныкыннан аермалы буларак, Елхавой суганының кышны череми-нитми генә чыга алуын колакка киртләп куйдык. Ә сез безне нәрсәгә өйрәтергә телисез? Һәм кая чакырасыз? Комментарийларда языгыз. Безнең Тәгәрмәш. тәгәрәвен Дәвам итә.